Хайырлы сәгатте эфирда Ишимбай яңылыктарын студиялы Алина Садридинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары хакында кыскаса. Хайран урта белем бирү мәктәбе үзенең 50 еллык юбилейын билдәләне. Салих авылы мәдәният йортында алтын юбилейын билдәләүсе 4 гаилә пардарын котланылар. Үткән шәмбе Салават калаһында үткән Дресфест сараһында бөтә республиканан автоһәвәскәрләр йыелды. Ишимбай калаһынан да әүдәм катнашучылар булды. 50 ел буена бер-беренә тугрылык хаклап, үзара аңлашып һәм ярдәм итешеп гомер кисергән пардар өчен алтын туй көтеп алынган олы байрам. Озын тормыш юлын бергәләп үтү зур бәхет, бер үк вакытта бөек хезмәттә. Безнең районда ла өлкәннәргә ихтирам һәм хәстәрлек менән караган, ата-баба йолаларын кадерләп хаклаган, бала тәрбияләүгә җитди игътибар биргән гаиләләр булуы куаныслы. Яңа гына Урман Бишкадак авылы биләмәһендә бергә тату гомер итүсе пардарда тантаналы шартларда тәбрикләү сараһы үтте. Салих авылы мәдәният йортында 50 ел бергә тату гомер иткән 4 гаиләне тәбрикләү тантанаһы булды. Бәхетле пардарды авыл биләмәһе башлыгы Әмир Сафиуллин, районның хатын-кызлар советы агзалары котланы. Иң йылы һәм изге теләктәрнең барыһы ла был көндә алтын туйдарын билдәләгән пардарга юлланды. Юбилярдар шулай ук балалары, тугандары, якындарынан да котлаудар кабул итте. Алтын туйдарын билдәләүсе гаиләләргә президенттың котлау хаты һәм истәлекле бүләктәр тапшырылды. Рәйхана Нургали кызы һәм Басир Галиулла улы Байгазиндарның тормыш коруларына 50 ел, 3 балага гомер тәрбия биреп, әлеге көндә yeğen-yeğensәре, бүлә-бүләсәләре шатлыктарына төренеп, бәхетле картлык кисерәләр. 50 ел бергә яшәйбез. Тату, матур мөнәсәбәтләрдә. Бергә яшәү дәврендә 3 балага гомер бирдек. 2 улыбыз һәм 1 кызыбызга. Улар гаиләле, үзләренең пардарын табып, теләгән һөнәрләренә ия булып, бик матур иттереп, гаилә корып, эшләп йөриләр. Тормышта иң мөһиме гаилә нигеҙенең ныҡлы булыуы. Тырыш, бәхетле гаилә генә йәмғиәтебеҙҙең мәртәбәһен күтәрә, килер быуынға үрнәк булып тора. Матур йәшәүҙең сере сабырлыҡта, бер-береңде ихтирам итеп йәшәүҙә дип уртаҡлашты алтын туйҙарын билдәләүсе Басир һәм Рәйхана Байгазиндар гаиләһе. Бер-береңдә аңлап, тыңлап, бер-береңә юл ҡуйып, бер-береңә. Шуларҙар инде башҡа нәмә. Йылы мөнәсәбәттә йәшәү. Бергә. Унан инде төрлө хәлдәр, нәйҙәр була, уны матур иттереп, тыныс атмосферала хәл итеү. Беҙҙең инде 50 ел бергә йәшәүҙе балалар бик тә ҡыш буйы ҡотланылар, яҙ буйы. Инде мына күмәкләп, хакимиәттең, бына ошондай үҙебеҙҙең дәүләтебеҙҙең төбәк, баш ҡалабыҙҙан ошон тиклем, тимәк, был пардарға, тиң-тигеҙ ҡартайған пардарға улы хөрмәт итеп ҡабул итәбеҙ. Алтын туйын билдәләүсе пардар был көндө балдаҡтарын яңыһына алмаштырҙы. Сара һуңында һәр гаилә ағзаһына медалдар тапшырылды. 50 ел инде иңгә иң терәшеп гомер итеүсе пардарга балалары, тугандары, авылдаштары калган гомерҙәрендә именлектә, ныҡлы һаулыҡта, шатлыҡ-ҡыуаныстарҙа бергәләп йәшәргә яҙһын тигән теләктәр теләп, бүләктәр менән бергә йырлы-моңло сәләмдәрен дә еткерҙеләр. Донъяның матурлығына һөйөнөп, ярты быуат ғүмер кисереүҙәре менән бәхетле был парҙар. Был бәхет алтын туйҙан һуң да оҙаҡ йылдар дауам итеренә һис тә шик юҡ. Алина Садридинова, Илһам Солтанов, яңылыҡтар сығарылышы. Хайран ауылы мәктәбендә ошо көндәрҙә ҙур кисә үтте. Мәктәп 50 йыллыҡ юбилейын билдәләне. Уҙғарылған тантана яҡташтарыбыҙ өсөн ҡыуаныслы ваҡиға булды. Сараға ошо мәктәптә ҡасандыр белем алып сыҡҡан уҡыусылар, мәктәптә эшләп хаҡлы ялға киткән уҡытыусылар, хакимиәт ағзалары ҡатнашты. Беҙҙең киләһе яҙмабыҙ юбилей сараһынан.
Хайран урта дөйем белем бирү мәктәбе үзенең 50 еллык юбилей байрамына бик күп кунакларды йыйды. Юбилей сараһына мәгариф усагын төрле елларда тамамлаучылар, ветеран укытучылар, мәктәп хезмәткәрләре һәм башка абруйлы кунаклар йыелды. Мәктәбемнең 50 яше бүген, туган көнем менән мәктәбем, хайран минем, үзәл ерем, мин тип-тибә һәр сак йөрәгем. 1968 елда төзелгән мәктәп бинаһына 2005 елда зур реконструкция эшләре үткәрелә. Белем бирү усагының тәдрә идәне, кыектары алмаштырыла, класслар заманча яңа мебель, мәктәп кәрәк-ярактары белән җиһазландырыла, компьютер классы асыла. Был авыр да, яуаплы ла эш озак елдар Хайран урта мәктәбен җитәкләүче Гүзәл Гайса кызы Шаһиева иңенә төшә. Барыгызга мәгълүм булуынча, республикабызда мәгариф системаһы ул иң алдынгылардан санала. Һәм әйтеп китергә кирәк, уның һөҗүмтәләре төрле кала һәм районнарның күрһәткечләреннән тора. Ә инде район һәм кала мәктәпләренең күрһәткесен бына шундый мәктәпләр тәшкил итә. Шуныһы куанычлы, Хайран урта мәктәбе һәр вакытта районыбызда иң алдынгылары булып исәпләнде. Бында һәр сакта дус, татыл, бердәм коллектив тупланып, укучыларга төпле белем, тәрбияне ысын күңелләреннән бирделәр дип әйтәһе килә. Рәхмәтләремне җиткерәһем килә ветеран укытучыларга. Бүген мин бик шатмын, улар бу сарага килгән өчен. Барыгызга исәнлек, һаулык, бәхет, иминлек теләйм һәм әлбиттә авылыбыз артабанда үсһен, яшьтәр кайтһын, мәктәп бер касанда ябылмаган дигән теләк белдерәм. Байрамды дәвам итеп, мәктәпте төрле елдарда тамамлап, танылу яулаган, райондың йөзек кашына әйләнгән кисәге укучылар бер-бер артлы сәхнә түренә күтәрелде. Хайран авыл мәктәбенең 50 еллык юбилее күңелде яңынан 1968 елга алып кайта. Нинди генә яшенә карамастан, мәктәп ул һәр сак яшь, чөнки һәр ел һайын ул балалар тавышына күмелә. 50 ел. Тарих өчен бу тик бер генә булыш. Бу буынлы мәктәптә тамамлаучыларга онытылмас бер тарих. Үсмер бауынга лайыклы тәрбия һәм белем бирүсе алдынгы карашлы укытучылар Ишембай муниципаль районы хакимиятенең почет грамоталары менән бүләкләнде. Мәгариф бүлеге начальнигы Роберт Ибатуллин укучыларны истәлекле вакыйга менән котлап, озак елдар хезмәт иткән мәктәп хезмәткәрләренә почет грамоталарын тапшырды. Юбилей сараһына яраткан укытучылары менән бергә үткән елдарда һагынаучылар хатирәләрен яңартты. Бер мәлгә булһа ла бәхетле бала сагына әйләнеп кайтты. Ошы мәктәптә эшләп, хаклы ялга сыккан ветеран укытучылар да был көндә байрам түрендә булды. Белем бирү учреждениеһендә үткән елдар турында күңелләрендә сагу хатирәләр генә хаклавын дәлилләнә улар. 1978 елга тиклем эшләп, 78 елда хаклы ялга сыктым. Шуннан бирле әле өйдә хаклы ялда ятам. Мәктәбемә килеп йөрим, мәктәбем бик охшай, бөтен укытучылар әйбәтләр, каршылалар, заталар бергә укытучылар менән бергә һөйләшеп, бергә җитәбез. Уку йорты тоторыклы педагогия коллективы укытучылары менән хаклы рәвештә горурлана ала. Бүгенге төрле кимәлдәге җитәкчеләр, һөнәрмәннәр араһында тап ошы белем усагын тамамлагандар бик күп. Юбилей тантанаһында мәктәп җитәкчелегенә, педагогтарга рәхмәт һүзләре бик күп яңгыраны. Алдынгы карашлы, үз эшенең остаһы булган укытучылар булганда, белем усагы алда тагы бик күп юбилейын билдәләр әле дигән уйда таралышты тантанала катнашучылар. Алина Садретдинова, Илназ Биккужин, яңалыктар сыгарылышы. Үткән шәмбе Салават калаһында үткән Дрифтфест сараһына бөтә республикадан автоһәвәскәрләр йыелды. Ишембай калаһынан да әүдәм катнашучылар булды. Иртә менән ярыш үтәсәк майданда яшеле, олыһылы, сәмле автомобильдәр узышын кызыкһынып күзәтте. Самое главное не отставать.
Республикабыздың төрле кала райондарынан 19 кеше катнашырга теләк белдерде. Уларның арасында бер кыздың узышуын күреп күптәр хайран калды. Шәхси беренчелектә Самара калаһынан Дмитрий Садыков, икенче урынды Иван Антошкин һәм өченче урынды Дмитрий Коболев яуланы. Командалар арасында Өфе калаһының дрифт командаһына етеүсе булманы. Икенче урынды шулай ук Өфеннән Зиги Пауэр командаһы алды, ә лайыклы өченче урынга Ишембай, Салават һәм Стәрлетамак калаларынан торган Racing Empire йыелма командаһы сыкты. Дрифт фест ярышы беренче тапкыр үтте. Уны оештыручылар артабанда сараны тагы ла югарырак кимәлдә үткәрергә ниятләй. 1 июльдән республикала мәктәпкә йыйынырга ярдәм ит хәйрия акцияһы башланды. Акцияның максаты авыр тормыш хәлендә калган гаиләләргә һәм балаларга яңа уку елына әзерләнүдә ярдәм күрсәтү. Теләгән һәркем катнашып авыр хәлгә тарыган гаиләләргә ярдәм итә ала. Канцелярия товарлары, язу әйберләре, дәфтәр, хүрәт төшерү өчен кәрәк-ярак, балалар иҗады өчен йыелмалар өр-яңа килеш. Портфель, мәктәп формаһы, дәреслектәр, нәфис әдәбият яңа яки яхшы хакланган килеш кабул ителә. Йыелган әйбердәр август адагында һаулыгында етешһезлекләре булган, ишле яки тулы булмаган гаиләләрдә тәрбияләнгән, ата-әсә карауыннан мәхрүм калган балаларга тапшырылачак. Бұл акция бөтә Башкортостан буенча бара. Теләгән һәркем балаларга ярдәм итеп үз өлешен индерә ала. Без мәктәпкә кәрәк-ярактар, спорт киемнәре, мәктәп рюкзактары кабул итәбез. Былтыр ошо акция ярдәмендә 663 балага мәктәпкә йыйынырга ярдәм ителде. Безнең адрес Ишембай калаһы, Стаханов урамы, 67-нче йорт, 13-14-нче кабинеттар. Ә хәзер Рәсәй һәм республика хәбәрләре турасында. Башкортостанда социаль торлык программаларын тормышка ашыру буенча идаралык төзергә күзаллыйлар. Хәбәр ителүенчә, идаралык хезмәткәрләре гражданнарны социаль торлык программаларына тору һораулары буенча мәгълүмат һәм кәңәш бирәсәк, шулай ук документлар менән эштә ярдәм итәсәк. Дәүләт казна идаралыгын оештыру кәрәклеге Башкортостан башлыгы Рөстәм Хәмитовтың Башкортостан Республикаһында демографик хәлде яхшырту буенча өстәмә саралар турасындагы указын тормышка ашыру менән билдәләнгән. Указ торлыкка мохтаҗ гаиләнең беренче балаһы туганда 300 мең һумлык түләүгә хокуклы булуын күз алдында тота. Документка ярашлы аксалата сертификат торлык шартларын яхшыртуга тотынылырга тиеш. Социаль түләүгә дәгъва итүче гаиләләр ханы баштагы планнардан артып киткән, ул гаризаларны карау процессын әкренәйтүгә килтергән. Яңа учреждениянең эше башка саралар исәбендә был проблеманы ла хәл итәргә тиеш. Сәнәгать һәм сауда министрлыгы яңа туган сабыйҙарҙың ата-әсәләренә дәүләттән бушлай бирелә торган 12 әйберҙән торган исемлек төҙөнө. Исемлек тагы ла үҙгәртеп ҡороу өҫтөндә. Сәнәгать һәм сауда министрлыгы яңа туган сабыйҙарҙың ата-әсәләренә нимә бүләк итеүҙе хәл итте. Билдәләүҙәр буйынса исемлеккә комбинезон, аҫлыҡ, таҫтамал, башлыҡ, күлдәк кеүек мөһим әйберҙәр индерелгән. Педиатрҙар һәм ата-әсәләр менән кәңәшләшкәндән һуң тауарҙар теҙмәһе раҫланасаҡ. Белгестәр билдәләүҙәренсә, был ата-әсәләргә һәм балалар тауарҙарын етештереүселәргә ярдәм итәсәк. Башкортостанда яңа автобустар етештереү күҙаллана. Нефас автозаводы төбәктең инвестициялар проектына ингән яңы модель проект эшләй. Пассажирҙар ташыу өсөн тәғәйенләнгән автобустарҙы яҡын арала етештерә башлаясаҡтар. Документ мәғлүмәттәре буйынса проект эштәренә 149 миллион һум алынасаҡ. Бынан тыш 20 хеҙмәт урыны барлыҡҡа киләсәк. Төбәк власте был проектты хуплап сыға. Шулай уҡ хөкүмәт һалым буйынса ташлама яһаясаҡ. Эштәр уңышлы барғанда автобустарҙы етештереү 2019 йылда башлана. Әлегә яңа автобустар ниндәй күләмдә сығарылыуы билдәһеҙ. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ. Комитет по управлению собственностью Министерства земельных и имущественных отношений Республики по Ишимбайскому району и городу Ишимбаю 14 августа проводит очередные торги по продаже в собственность муниципального имущества. За подробной информацией обращаться в Комитет по управлению собственностью Министерства земельных и имущественных отношений по Ишимбайскому району и городу Ишимбаю по адресу: город Ишимбай, проспект Ленина, 60, кабинет 19, телефон для справок 3 37 23.
Администрация городского поселения города Ишимбай, муниципального района Ишимбайский район информирует о проведении торгов по продаже земельных участков в микрорайонах Кузьминовка и Юрматы. За подробной информацией обращаться в Комитет по управлению собственностью по адресу город Ишимбай, проспект Ленина, 60, кабинет 19. Телефон для справок 3 37 23.